Исәмсез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгінгі тапшырының төп темалар хакында. Бүгін шоуда сәнәгать зонасындағы яңартылған юлны аштылар. Аны ашу тантанасына Татарстан президенті Рөстәм Миңнеханов келді. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Бүген туганнары буада халак булган Игорь Трусков белән хушлашты. Малайның якыннары хәвефле көне тагын бер кат искә алды. МЧС кереп, миңа урынга алып чыкты. Ут эчендә калган баланы коткардылар. Сәламәтләндерү лагерында өйрәнүләр үтте. Бизнесыма икенче яктан карадым, яңа дуслар таптым. Бизнесыма бик булышты. Республика эшмәкәрләрен интернет челтәрендә укырга чакыралар. Бүген Чаллыга эш сәфәре белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Ул сәнәгать зонасында капиталь төзекләндерелгән юлларны тантаналы ачуда катнашты. Исегезгә төшерәм, биредә рекордлы кыска вакыт эчендә 26 чакрым озынлыктагы юл яңартылды. Шәһәр төзелгән еллардан бирле монда ремонт үткәрелмәде. Юл өслеге 90%-ка җимерек хәлдә иде. Урын озак еллар дәвамында халыкның баш авыртуы булды. Төзекләндерелгән юлларның сыйфатын президент югары бәяләде. Юлларны төзекләндерү Чаллыда моны шәһәрләрне үстерү фонды тарафыннан тормышка ашырылган беренче карлыгач. Барлыгы 801 миллион сумга трубный проезд, производственный проезд, металлургическая, моторный урамнары яңартылды. Яңа инфраструктура 4000-гә якын кешегә өстәмә эш урыны бирәчәк. Бүген біз Чаллы өчен катлаулы булган мәсьәләләрне хәл итү юнәлешендә эшлибез. Бу производствоны диверсификацияләү, яңа производстволар, яңа тармаклар булдыруга кагыла. Моны шәһәрләрне үстерү фондыннан ярдәм алдык. Бу әле башы гына дип уйлыйм, аның дәвамы булачак. Мастер индустрия паркы тагын да киңәячәк. Чаллыга эш сәфәре барышында Рөстәм Миңнеханов Федерал Могул заводы эшчәнлеге белән танышты. Компания үстерелешле территория резиденты булырга дәгъва итә. Предприятиедә бүгенге көндә 230-га якын кеше эшли. Бирдә КАМАЗ, АвтоВАЗ заводлары өчен запас частьләр, поршеннар ясыйлар. Производство 65-70%-ка эшли. Әлбәттә, без кулланучыларга бик бәйле. Аларның заказлары азая икән, бу безгә дә йогынты ясый. Әмма без авырлыкларга да карамастан кешеләрне эштән бушатмадык. Станоклар туктап торганда, эшчеләр ремонт эшләре белән мәшгуль. Завод эшчәнлеге белән бүген Чаллыга эш сәфәре барышында президент Рөстәм Миңнеханов танышты. Мы сделали небольшую модернизацию, ремонт, в принципе, качество, то, что заказчик требует, мы обеспечиваем. Президентка яңа кую производствосы проектында тәкъдир иттеләр. Анда КАМАЗ өчен автокомпонентлар ясаячаклар. Яңа корпус 40-ка якын өстәмә эш урыны бирергә тиеш. Федерал Могул тор президенты булырга да дәгъва итә. Экспертлар әйтүенчә, моны шәһәрләрне үстерү фонды тарафыннан әлегә кайсы проектлар тормышка ашырыласы билгесез. Мы в республике давно выбрали позицию. Республикада эш юнәлеше билгеләнгән инде. Без сәнәгать парклар төзибез. Резидент килеп төп эшен генә эшләргә тиеш. Инде инфраструктура, юллар, газ, су мәсьәләләрен хәл итүдә дәүләт ярдәм итәргә бурычлы. Бу яктан без фонд белән бер нияттә. Әлеге яңа проектлар турында сөйләргә иртәрәк дип белдерде белгечләр. Алар хакында әлегә сөйләшүләр генә бара, ләкин шунысы ачык, проектлар алга таба да Чаллыда дәвам итәчәк. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген шәһәрдә Игорь Трусковны җирләделәр. 10 яшьлек малай буадан насос торбасына эләгеп вафат булды. Аны Орловка бистәсендәге зиратка җирләделәр. Якыннары хәвефле көне тагын бер кат искә алды. Оянычлы вакыйгадан соң 3 көн үтте. Бүген якыннары 10 яшьлек малай белән хушлашты. 5 июль көнне Игорь яр буе бакчачылык ширкәтендә су буенда дуслары белән йөри. Ялгыш адым һәм малай суга төшеп китә. Ул торбага эләгә. Гәүдәне агым 500 метрга алып киреп китә. Всегда вместе были, везде всегда вместе. Он даже на озеро никогда без нас не ходил. То, что мы с мамой уехали, папа работами занимался. Он сидел на трубе, у него ножки свешены были, вот немножко. Начал засасывать его ногами туда сразу. Вот, мужчина нырнул сразу, но он ничего не мог сделать. Потом папа с головой туда залез. И его все ноги. Его тоже засосало. Өлкәннәр коткаручыларны чакыра, алар торбаны кисәләр, малайның гәүдәсен өлешләп чыгаралар. Торбага махсус сетка куелмаган була. Бүген тиз арада бу хатаны төзәттеләр, әмма соң инде баланы кире кайтарып булмый. Последней встречей мы вдвоем ходили на тэквондо. Еще на день рождения.
впечатления его были. Мальчик вообще очень хороший был. Добрый, отзывчивый. Учился хорошо. С 4 лет он отлично плавал. Поэтому он переплыл вот этот прудонакопитель, он на перегонке с мамой плавал. Он очень хорошо плавал. Ну вот по халатности людей вот так получается. Хәзер соқсызлык аркасында үлемгә китерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Тикшерү дәвам итә. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Ут эчендә калган баланы коткардылар. Жемчужина балалар ял сәламәтләндерү лагерында янгын куркынычсызлыгы буенча өйрәнүләр үтте. Легенда нигезендә бинаның беренче катында янгын чыга. Бер бүлмәдә 11 яшьлек малай ут эчендә кала. Көндезге сәгать 3:72 янгын сөндерү бүлегенә Жемчужина балалар ял сәламәтләндерү лагерында янгын һәм бер бала ут эчендә калган дигән хәбәр килә. Янгын сөндерүчеләр урынга 5 минутта килеп җитә һәм тиешле таләпләр буенча малайны ут эченнән алып чыга. Жемчужина балалар ял сәламәтләндерү лагерында 3-нче сменада 217 бала ял итә. Алар әле кичә генә ял итәргә килгән. Куркынычсызлык буенча өйрәнүләрне янгын сөндерүчеләр быелгы сезонга менә инде 3-нче тапкыр үткәрә. В ходе проведения разведки было установлено, что горит. Өйрәнүләр вакытында беренче катның бер кабинетында янгын чыкканлыгы билгеле булды. Янгынчылар 112-нче кабинетта бер малайны табып ала. Ул ут эченнән куркынычсыз урынга чыгарыла. Янгын кыска вакыт эчендә сүндерелде. Мин бүлмәдә калдым. Сигнализация ишетмәдем. МЧС кереп, миңа урынга алып чыкты. Прежде всего нужно не паниковать. Иң беренче чиратта паникага бирелмәскә мөмкин булса, өлкәннәргә хәбәр итәргә. Кул астында булган чүпрәкләрне юешләп йөзне капларга, ут арасыннан йөгереп чыгарга ярамый. Нинди ситуациядә калуын аңларга тырышырга һәм тәнеңне саклау чараларын уйларга кирәк. Мәгълүматлар әйтәләр, нәрсә эшләргә? Мәсәлән, үзе генә калды дип, менә безнең бүген бер бала калды. Нәрсә эшләргә кирәк аңарга? Ничек үзен сакларга, ничек bildirirgә, аны табып алырлык булсын өчен. Бала чагалар алар безнең киләчәк иң зур байлык, шуның өчен аларга тәҗрибә бу күнегүләр бик кирәк. Өйрәнүләр бишле билгесенә үтте. Мондый күнегүләр башка ял лагерьларында да һәр даим уздырылып торачак. Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Республика эшмәкәрләрен укырга чакыралар. Интернет шелтәрендә эшмәкәрләр өчен бизнес-класс дип исемләнгән программа әзерләгән. Курслар бушлай биремнәрне өйдә, эштә дә башкарырга мөмкин. Әлеге программаның нинди өстенлекләре бар? Киләсе сюжетта. Лейсен Хасаншина әлеге программада 2 ай элек теркәлгән. Ул авыл хуҗалыгы техникасын сату белән шөгыльләнә. Бизнес-класста белем ала башлагач, сатып алучылар саны да үсә ди ул. Бизнесыма икенче яктан карадым, яңа дуслар таптым. Бизнесыма бик булышты. Ярдәм итте. Әлеге программа 6 айга исәпләнгән. Кайчан теркәлү мөһим түгел, әмма калдырылган уку сәгатьләрен куып тотарга туры киләчәк. Әлеге программада 13 меңгә якын эшмәкәр теркәлгән, шуларның 600-гә якыны Чаллыдан. Киләчәктә онлайн белем алучы шәһәрдәшләр санын 1 меңгә җиткерергә уйлыйлар. Бу программа авыр түгел. Аны көнгә бер 15 минут кына кирәк. Үтәр өчен тәкъдим итәм аны үтәргә. Соңнан инде сертификатлар ала кеше. Программада биремнәрне үтәргә кирәк. Барлыгы 6 модуль. Һәр модульне узган сайын офлайн очрашулар уза. Бирдә илнең танылган бизнес-тренерлары чыгыш ясый. Иң яхшы укучыларга шәхси остазлар билгеләнә. Уку тәмамлангач, иң яхшы эшмәкәрләргә кыйммәтле бүләкләр тапшырачаклар. Гүзәл Шахапова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Яңалыклар белән кызыксаныгыз, сау булыгыз.